Сәлем дуслар, ниһаят июльнең кояшы кыздыра башлады һәм бөтенесе тизрәк коенырга чаба. 2022 елның башыннан Татарстан сулыкларында 17 кеше батып белә. Алар арасында балалар да бар. Һәм бүгенге социаль экспериментыбызның темасын без нәкъ менә бу темага багышларга булдык. Кешеләр су күрү белән бәйле куркынычсызлык кагыйдәләрен беләләрме? Баткан кешене ничек коткарырга? Бүген шуның турында сөйләшербез. Экспериментны башлыйбыз. Киттек. Исемегез һәм сез каян? Исемем Лилия, мин Пензенский областьтан булам. Биредә укыйм, КФУны укып бетердем. Миннехан. Гөлгенә. Несиме? Венера. Эльза булам. Минем исемем Зөлфия, мин Казаннан. Рәхмәт, Зөлфия, һәм сезгә беренче сорау: соңгы тапкыр кайчан су кердегез? Соңгы тапкыр ял көннәрендә без ял итәргә барганбыз Волгага. Кая? Волгага. Ие, шунда су коендык. Бу ел кергәнем юк әлдә, мин бик судан куркам. Мин вообще юынырга бик яратмыйм. Шуңа күрә бу ел бик не планирую да юынырга. Былтыр. Үткән ел. Менә Татарстанда сез һәм гомумән бөтен җирдә инде сез кая су керергә ярата? Сезнең нинди менә яраткан пляжларыгыз, сулыкларыгыз бар? Ривьера. Кама. Сочи. Күбрәк авылда инде, күрше авылда безнең күп кенә күлләр бар. Син кайсы районнан? Балык бистәсе районыннан, Уришалыс авылыннан булам. Шунда күрше авылларга йөриләр күбесенчә, әле менә бүген генә язганнар, әйдәгез су коенырга барабыз дип. Син Казанда. Әйе, мин шәһәрдәм әйтәм. Казан тирәсендә су коенмыйм. Либо Лайш районына Кама, Камское морегә йөрибез, либо Займищега йөрибез. Анда су чистарак и пляжлары да әйбәтрәк. Безнең өлкәдә бар Белое озеро күләме. Без шунда тунарга йөрибез, ял итәбез шунда. Ләкин мин юынмыйм анда, куркам. Һәм сезгә шундый сорау: менә су кергән вакытта нинди куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә кирәк дип уйлыйсыз? Yüzә белергә кирәк. Шул самое важное инде. Мин yüзә белмим, шуңа күрә куркам. Ну, белмәгән җиргә, во-первых, кирмәскә. Yüзә белмәгән кешегә тирәнгә керергә ярамый. И исереп килеш ярамый керергә. Иң мөһиме шул. Основной шулар инде. И балалар белән барсаң, инде балалардан обязательно карарга кирәк. Иң беренче булып, су кергән җиреңне ничек тирбәт? Белергә кирәк. Безопасность как будет? Куркынычсыз. Куркынычсыз җир икәнен дәлилләргә кирәк. Аннан соңына суга керергә инде. Чөнки анда бәлки анда пыяла бардыр, тимерләр, хәзер кеше бит инде бөтен чүп-чарны сунда суга ата. Белеп булмый нәрсә ничек икән. Ора кичмәскә. Ни гора кичеп ким? Bu yoklардан ары чыкмаска. Матур гына су керергә, yüзә белеп кенә. Һәм шундый сорау: менә бата башлаган кешене ничек танырга? Беләсезме? Айы. Шәйнеп кычкыра башласа, инде уйлыйсың, инде бу бата дип. Күргәнем юк, анда ул бик страшный зат. Күргәнем юк, Алла сакласын. Ничек дип уйлыйсыз? Анда тыпырчынамы яисә киресенчә? Әйе, суны селкетә башладыр инде. Тыпырчына, кычкыра бәлки. Күбесенчә ерактарак, куллары белән бик каты шәпелдәтә башлый. Андый вакытта кеше сөйләшә алмый, чөнки ул шок, анда курка, бата дип. Күбесенчә шул куллары белән шелпәрәмә килә инде. Аны танып булмый шул, потому что батканда кеше кычкырмый. Шуңа күрә, карап торырга кирәк су өстен. Күз төшерергә инде кешене бераз күзәтергә кирәк. Но спасательләр булсалар да тоже бик әйбәт, потому что аларның эшләре инде ул. Но булай теге кеше бата башласа, инде син әйбәт йөзсәң, то коткарырга кирәк инде. И кешене ничек дөрес дип әйтәләр, либо чәченнән тартып чыгарасың, либо арты белән кешене борасың да
Шуннан тартып чыгара. Шундан тартып чыгарасың. Но куркыныч тоже, потому что кеше курка башлый, и синен дә батыра башлый, анысы да бар инде, конечно. Дуслар, шуның белән сораштырыбыз тәмам һәм нәтиҗәдә нәрсә әйтәсе килә. Чыннан да сораштырган кешеләрнең күбесе суда үз-үзен тоту кагыйдәләрен һәм куркынычсызлык кагыйдәләрен беләләр. Тик бөтенесендә бер хата бар. Алар батучы кеше тыпырчына дип уйлар. Бу алай түгел. Дуслар, нәтиҗәдә сезгә шуны әйтәсе килә. Коенырга ярый торган урыннарда гына су керегез. Үзегезнең һәм якыннарыгызның сәламәтлегегезне кайгыртыгыз. Һәм су кергәндә иң мөһиме уяу булу. Видео ахырында без сезгә Татарстанда коенырга яраклы сулыкларны тәкъдим итәбез. Шуның белән бетте. Пока-пока.